инде шушы милләтен дип, халкын дип, аның киләчәк язмышын уйлап, җан атып яшәгәнгә дә аны халкыбыз чынлап та үз иткәндер. Инде Габдулла Тукайның вафатыннан соң ук танылган әдәбият галиме Җамал Вәлиди язып чыга. Татар халкы Габдулла Тукайны үзе табып, аралап алды. Ул мәңгегә халкыбызның беренче халык шагыйре булып калачак дип язган иде. Әлбәттә инде мин 7 елга якын Казандагы Габдулла Тукайның әдәби музей директоры булып эшләдем. Габдулла Тукайның иҗатын пропагандалауда, халыкка җиткерүдә шактый эшләр башкарырга туры килде. Һәм музейда сакланган аның кулы калган, аның шәхси әйберләренә мин дә кагылдым. Аның рухы белән мин дә рухландым. Габдулла Тукай иң элек үзенең фаҗигале язмышы белән уникаль шәхес. Заманында Татарстанның халык шагыйре Сибгат Хәким дә язган иде.